Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Сез Себер иле тапшыруын карыйсыз. Мәдәни яңалыклар сезнең игътибарыгызга. Февраль ayında шагыйрә Галия Абайдуллинаның иҗат кичәсе үтте. Мәдәни чарада укучылар, яшьләр, ветеран укытучылар, җырчылар һәм аның иҗатын яратучы дуслары катнашты. Шагыйрәнең шигырьләре уйландыра, дулкынландыра. Аның иҗатында туган якка мәхәббәт тә, вала чакны сагыну, әти-әнине хөрмәт итү, гореф-гадәтләрне саклауга өндәү дә бар. Кунаклар шагыйрәне яңа чыккан үткәннәргә сәяхәт китабы белән кутладылар. Үткәннәргә сәяхәт дип ул очраклыгына аталмый. Чөнки мин биредә бала чагымнан алып, эшләп киткән дәверләремдә, яшь вакытларымны, эшкә барган, соцякларына барганда нинди авырлыклар күргәнемне барысын да китапка кертергә тырыштым. Шуның өчен аны үткәннәргә сәяхәт дип атадым. Монда инде бар үземнең коллегаларым турында да, укучыларым турында да, әти-әниләрем турында, туганнарым турында язарга тырыштым. Бу китапка шигырьләр күп кергәннәр, шигырьләр саны биредә бик күп һәм аның тиражы да байтак 500 дәнә һәм 200 биттән тора. Ул теге китапларга караганда монсы зуррак, заллырак булды. Ә инде ничек килеп чыккан, аны укучыларым үзләре сөйләрләр. Менә бүген сезнең иҗат кичәгез үтте. Сез канәгатьме? Бик канәгать. Әйтер сүзләрем юк. Шул кадәр бик зур рәхмәт. Biz bilmegen sirli dillerde, kazırdaklar bepkeler ürede, üst dilinde, yılga küllerde. İyin sonunda Galiye babalaydı. Unutmağız millet gururluğu, enci mercenli tukay dilini, Ruzatını, ilini yaklap kalır, saklağız tuğan tatar dilini. Шигырь кешене төгәл итеп уйларга өйрәтә дип әйтәләр. Фикере төгәл кешенең генә максаты ачык була. Аңлаешлы максатны тормышка ашыру җиңел. Кичәдә безнең яшәешебез, язмышыбыз турындагы гаҗәеп мәгънәле шигырьләр, аның шигырьләренә иҗат иткән җырлар яңгырады. Шагыйрәгә киләчәктә дә татар халкының күңелләрен куандырып, яңадан яңа шигырьләр иҗат итүен теләделәр. Галия апа Сауысқан ауылында туып, әргерте өзіп Сауысқанда оқыды. Аннан соң Сатылған мәктәбендә оқыды. Мин Сатылған ауылында туып, шулай ук Сатылған мәктәбендә оқыдым. Шулай булгач, без аның белән бик якын якташлар булабыз. Хәтта бер класста укымасак та, чөнки мин аннан 2 яшькә картыракмын. Олғына түгіл, оқып сыққач, икіміз де бір профессия оқытушылар болдық. Һәм бір мәктәптә, бір коллективта ничәмә еллар бірге эшләдек. Олға тотынышып тияргә була. Менә шуның өчен мин, конечно, мин генә түгел, без барыбыз да аның арабызда шундый сәләтле күренекле шагыйрә булып чыгуына бик горурланырга тиешбез. Ayşana bulsa da üzemme aradırman bar bir merhabet atmışlarım yaradırman elbir Ayşana bulsa da üzemme aradırman bar bir 19 февраль көнне Ватанны саклаучылар көненә багышланган бәйрәм концерты Синтез мәдәният сарайының концерт залында үтте. Яңа программа буенча оештырылган бәйрәм концерты тамашачылар күңеленә хуш килде. Себер иле тапшыруларының хәбәрчеләре фикерләре белән уртаклаштылар. Бүген без Синтез мәдәният сараеның концерт залында. Күп яшьләр катнашында мәдәни чарадан хәбәрләр. Килә-китә кеше бу дөньяга. Кала белем, кала яктылык. Таягыннан очкын чәчә-чәчә. Вакыт аты чаба атылып. Кеше күңеленең ачкычлары шаян шуллы язлар кулында. Шулчак телләр түгел, күзләр сөйли, сөю һәм мәхәббәт турында.
Хөрмәтле дуслар, безнең яшьләрнең янәшәләрендә чын дуслары булсын. Сорауларыгызга җавап эзләгәндә таянычыгыз, киңәшчәләрегез янәшәгездә булсын. Татар телендә үткәрелгән мәдәни чараларда кабат очрашырга насыйп булсын. Сәхнәләштерелгән күренеш, яңа җырлар, бәйрәм шәкәеп, яңа җиһазланган зал тамашачыларның күңеленә хуш килде. Эфирда Себер иле. Дини яңалыклар тапшыруыбызны дәвам итә. Тубыл шәһәренең 12-нче микрорайонында яңа мәчет төзеләчәге турындагы шатлыклы хәбәр күптән безгә таныш. Нинди эшләр башкарылган? Бу турында Тубыл мәчете Ибрагим хәзрәт бүген безнең тамашачыларны таныштырып китәчәк. Ибрагим хәзрәт, Тубыл мәчетендә ремонт эшләре тәмамланып киләме? Хәтта ачылу көне дә билгеле. Менә бу турында әйтеп китсәгез дә кайчан ачылу була? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амма бак. Хәерле дин туганнарыбыз, кардәшләребез. Инде менә бу 8 айның içində бу ремонтның баруына иншалла Алланың рәхмәте белән инде ахырына килеп җитәбез. Инде анда күп эшләр эшләнгән. Буялган, нителгән, менә идән түшәргә калган, утлар кыргызгәле калган. Шуның өчен менә безнең фикере буенча инде киңәшеп, нитеп килдек монда киңәшкә. Мартның 18-е сәгать 12-дә ул җомга көн була. Шул борынгы бабаларыбыздан мирас булып калган мәчетебезнең ачылуы була. 18 мартның сәгать 12-дә. Шуның өчен инде анда күп кунакларны көтәбез. Түмәннән, Омский яклардан, Свердловский яклардан, Мәскәүдән үзебезнең хуҗаларыбыз була, губернатор бәлки килер, комитет по национальностьтан килер, үзебезнең глава администрации, глава думалар булыр. Шуның өчен безнең теләгебез, сорауыбыз, чөнки безнең халык мондый мубарак булган көнебезгә Алланың йортына төшеп, нитеп, күреп, үзебезнең күплегебезне күрсәтеп, чөнки әгәр без анда бер 10 кеше, 20 кеше булсак, безнең дәрәҗәбез төшә. Ни өчен? Чөнки мондый мотор, яклы, акты булган мәчетебезгә кеше килмәсә, без, даже сүзне таба алмыйм, ничек айткалы, нинди хәлдә булабыз. Ә без бит аның турысында әлдә үмит итәбез бу елны югарыда да мәчетне салуына. Шуның өчен әгәр менә мондый түрәләр, нимәләр килсәләр дә, безнең җәмәгатебезне күрмәсә, хәтерләр, сезгә бу да мәчет артык. Шуның өчен менә ул тагын да кабатлап әйтәбез, мартның 18-е сәгать 12-дә бөтен диннәребездән булган кунакларыбызны, өзебез, балаларыбыз, килиннәребезне, нукларыбызны ул Алланың йортына килеп, нитеп, чөнки ремонттан соң ул үзгәргән, күргән торган кеше аны күрер кылынган эшен. Шуның өчен тагын да тәбрикләп әйтәбез. Һәр бер дин туганнарыбызны, кардәшләребезне көтәбез. Мартның 18-е сәгать 12-дә. Иншалла, үмит сездән. Һәм менә югарыда яңа мәчет төзелүе турында да сөйләп китсәгез иде, о строительстве новой мечети. Инде туган дин кардәшләребез аның турысында без инде урысча алып барайык, чөнки ул татар халыгы өчен түгел, Тобольскийда яшәгән мусульманнар өчен, чөнки татарлары да бар, кавказлары да бар, таджиклары да бар, узбеклар да бар. Аның өчен урысча инде әйтәбез. Вот за эти 3, начиная с 2008 года, была проделана очень большая работа по согласованию, по изготовлению проектно-сметной документации,
по избранию попечительского совета. Была проделана очень большая работа. Вот в 2000 году, значит, мы изготовили уже проектно-сметную документацию, и земляные изыскательские работы, межевые работы провели, межевание земельного участка, и мы потратили где-то около, в пределах 750 тысяч. Вот, в конце 2010 года, 28 декабря, у нас состоялся попечительский совет, куда входят представители разных национальностей, разных людей, занимающих разные должности. Это и строители, это и врачи, это и духовенство, это представители других мусульманских этносов. И на этом попечительском совете, значит, был избран исполнительный директор попечительского совета. Под это избрание мы сняли офис в 6-м микрорайоне, 120-х домах в ставке Реал Пласт. Там на сегодняшний день сохраняется вся документация, ведется большая работа. И что характерно, вот, начиная с конца года, вот я сказал, 28 декабря у нас состоял попечительский совет, мы взяли для себя объем работы, скажем, по строительству мечети, где нам нужно было на строительство стройматериалов, приобретение стройматериалов, нам нужно было 1 800 000 денег, чтобы начать закупать вот эти стройматериалы. Проработав, вот, скажем, месяц, мы смогли собрать 2 800 000. Это говорит о том, что жители города Тобольска, значит, неравнодушны к строительству этой мечети. 18 март көнне Тубыл шәһәре Пушкин урамында урнашкан мәчеттә капиталь ремонт тәмамлануыннан соң ачылу тантанасы үтә. Бу белдерү буенча 22-27-13 телефоннан шалтыратып белешмә ала аласыз. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Без сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булышабыз.